Юраты зашичмайялым. Будо, иркалым. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истянуки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру татар халык ашлары, икмәк кадере, милли ризыкларның мәдәни үзенчәлегебезне саклаудагы өлеше һәм татар кызларының аш-суга осталыгы хакында. Онытмагыз, аның алтыннардан күп тапкырлар кыйммәт икәнен. Бәрәкәте белән тотыгыз сез табындагы арыш икмәген. Икмәк, ипи, ипекәй. Оны төрлечә атап йөртәләр. Тик ничек кенә атасалар да, мәгънәсе бер һәм тирән. Безнең татар халкында элек-электән икмәкне кадерләү, зурлау, йола дәрәҗәсенә җиткерелгән күренеш. Чөнки ипи ул яшәү чыганагы. Әгәр халыкта икмәкне ылылау, хөрмәтләү булмаса, икмәк ил терәге. Ил табыны икмәктән башлана. Пешкән икмәк исе һәр чәчәктән дә хуш исле дигән мәкаль әйтемнәр барлыкка килмәс иде. Икмәк туклык, сәламәтлек, муллык, хезмәт, шатлык нигезе ул. Халыкта табындагы түгәрәк күмәчне генә түгел, ындырларга алып кайтып бушаткан ырлыкларны да икмәк дип атап йөртәләр. Бу юктан гына түгел. Татар халык ашларының барысы да диярлек камыр ризыкларына гыйбарәт. Шуларның кайберләренә тукталып үтик. Эш пешмак. Миштә кызарып пешкән бу эш пешмак формасындагы пәрәмәч үзеннән авыз иткән һәр кемне хуштан яздырырга сәләтле. Аның тарихы татар халкының борынгы бабаларына, күчмә кабиләләргә барып тоташа. Ул вакытта эш пешмак юлдагы кешеләрнең тиз һәм туклыклы тамак ялгау чарасы булган. Бүген исә ул татар халык ашларының гына түгел, милли бәхетнең дә символы. Эш пешмакка багышлап скульптуралар ясыйлар, фильмнар төшерәләр, интернет челтәренә шаян фотографияларда элеп куялар. Шәк-шәк, майда кыздырылган һәм балга төренгән йомшак камыр кисәкләре, милли татлы ризык һәм татар халык ашларының алтын хәзинәсе. Шәк-шәкне шоколад, чикләвек, кунжут һәм тагын бик күп тәмләткечләр белән ясыйлар. Җирле халык аны шиксез биеклеккә күтәрә. Казанның 1000 еллыгы хөрмәтенә 2005 елда шәһәрдә авырлыгы 1000 килограмм, мәйданы 13260 квадрат метр булган шәк-шәк әзерләү дә шул хакта сөйли. Татарстан кунаклары исә шәк-шәкләрне бүләккә һәм сувенир рәвешендә тонналап алып китәләр. Чыннан да, җирле ризыклардан да тәмлерәк тагын нәрсә барсың. Зур бәлеш, ул бәйрәм табынының төп бизәге. Майга изе басылган камыр эчендә 2 сәгать буе вак-вак кисәкләргә туралган ит, бәрәңге, суган һәм шулпа катнашмасы пешә. Әзер зур бәлешне ашау тәртибе бар. Башта түгәрәкләп капкачын кисеп алалар. Аны кунак санынча өлешләргә бүлеп, бәлеш эше белән табынга чыгаралар. Аннары бәлешнең төбен бүлеп, һәр кунак алдына тәмле шулпа тәме сеңгән камыр кисәкләрен куялар. Киләсе сюжетыбызда да милли ризыкларыбыз турында сөйләүне дәвам итәбез. Республикабызның һәр авылында бар тирә-юньгә даны таралган ашсу устасы, уңган булган хуҗабикәсе була. Биектау районы Әлдермеш авылында ул Илмира ханым Фәхретдинова. Илмира апа мәдәният йорты мөдире булып хезмәт куя. Кызыксынучан, һәр өлкәдә үзен сынап карарга омтылучы, актив тормыш позицияле ханым ул. Миңа һәм безнең төшерү төркемебез өчен ул алмадан как әзерләп күрсәтте. Майда шыжлаган кыймаклар авыл каймагы белән сыйлады. Беренче карашка әзерләүе авыр тоела, ләкин күз курка, кул эшли ди татар халкы. Алманың эшен чистартабыз, калын төпле кәстрүлгә бушатабыз, төбенә аз гына су салып талгын утта пешерәбез. Йомшаргач пюре булганчы изәбез. Табаны майлап измәнне булдыра алганча тигез итеп җәябез һәм духовкада киптерәбез. Илмира апаның дәресләре исә моның белән генә тәмамланмый әле. Илмира апа, без бүген нишлибез? Так, бүген без сезнең белән сепарат аертабыз. Каймак ясыйбыз. Каймак ясыйбыз, әйе. Моның өчен без эштә нидән башлыйбыз? Без моның сепарат аертыр өчен беренчедән сепаратның шарын җыябыз. Гәрчә ул кызы булсам да, кәҗә сөтеннән сепарат аертканым юк иде әле. Илмира апа бик тыгыз була, майны хәтерләтә дип сирен шиште. Менә ул хәзер үзенең көчен җыеп бетергәчтен генә
Biz анда süt салабыз. Менә безнең айыртылган әйбит sütебез мынаша, мына хәзер без каймак көтәбез. Тамчы. Әйе. Илмир апа bir айыртканда 20-25 литр süt айыртам ди. Алгарак китеп сезгә дә әйтәм. Аннары бу каймак белән без дә чәй эчтек. Тел йотарлык тәмле. Илмир апаның исә шыланы да музей сыман. Сезгә күрсәтәсе килгән гөбе. Бу гөбегә инде 70-80 ел. Чөнки минем әйбит әниемнең әтисе бабай инәйкәүгә чыкканда бирнәгә шушы гөбене биреп җибәргән. Безнең әнием инде бик күп әти белән сыерлар тотканнар, мал тотканнар. Безнең авылда 2 генә гөбе булган. Берсе нидә, әни минәйләрдә, икенчесе күршедә. Шушы гөбе бөтен авыл, Карагай авылы шушы гөбедә май язган. Хәзер инде әниемә тием юк. Шуңа күрә бу гөбене мин үземә дип алып килдем. Хәзер әйбит мин сепарат айыртам. Каймагыннан шушы гөбе белән май ясыйм. Сепаратны айыртканнан соң монда инде 2 көн торган нине, каймакны шул көнне айырткан каймакны салсаң, ул көнгә май төшми. Анарга бит 1 көн, 2 көн торырга кирәк. Менә шуннан соң шушында менә моннан ала тутырып каймакны сала торган идек тә, бит менә шушылай иттереп, аны бит майны шушылай яза торган идек. Ул каты иттереп төшәр иде. Аннарсын аны тартып алып, зур ләңгә салып, шишмәгә салкын суы белән юарга алып бара торган идек. Ул вакыттагы хәзердә инде ул майлар эши торган булмыйлар. Чөнки аның ичендәге иремчек суы салкын су белән чыгып бетә торган иде. Менә әнием эшләгән майны хәзер аның, технология дип әйтимсең инде, аныңча мин эшлим. Әфәрин Илмир апа, син халкыбызның лаеклы кызы, горурланырлык дәвамчысы. Татарларның туклану культурасына килгәндә Карл Фукс каюм насыйри хезмәтләрендә, Риза Фәхретдиннең төрле нәсихәт китапларында бу темага шактый урын бирелә. Алар яшелчә ризыкларын күбрәк итне әзрәк ашарга киңәш итә, чәйне, кахвәне сөтләп эчәргә кирәклеге хакында яза. Гыйльми хезмәтләргә килгәндә татарлар арасыннан чыккан беренче этнографлар Мәрьям һәм Кадир Гобәйдуллиннарны әйтеп узарга кирәк. Бу атаклы тарихчы Газиз Гобәйдуллинның бер туганнары. Алар 1920 елларда татар ашларының тарихын өйрәнгәннәр. Алар язуынча татарлар 20 гасыр башында сыр исен яратмаганнар икән. Шуңадырмы сырның татарча атамасы да юк бит. Гобәйдуллиннар милләттәшләребезнең күбесе балыкны яраткан ризыклары рәтенә кертмәгәнлеге турында да искәртә. Бәлки балык туклыклы ризык булмаганга күрәдер. Ә менә бәлешнең формасын тирмәгә охшатулары безгә бик кызык тоелды. Шуннан да бәлеш күчмә тормышта яшәгән бабаларыбызның торак йортларын хәтерләтә бит. 20 гасыр башында татар гәҗитләрендә татар кызлары Европа ризыклары әзерли белмиләр дигән фикерләр басылып чыга. Ул заманның зыялы яшьләре Европа мәдәнияте белән шактый мавыккан. Өстәвенә катнаш никахларның да популярлашып киткән чоры. Бәлки шуңа татар кызларын үчекләп, шаярып мәкаләләр бастырганнардыр. Тик ничек кенә булмасын, кызларга әлеге сүзләрнең йыгынтысы булган. 1910 елларда Казандагы Гасыр басмаханәсендә Европа рецептлары тупланган Аш-су остасы дигән китап чыга. Әлеге басма шундук сатылып бетә. Ул татар хуҗабикәләренең ярдәмчесенә үрелә. Татар кызларының заман белән бергә атларга теләве дә шуннан күренә. Тик Европа кухнясы күпме генә ымсындырса да, бөтен бәйрәм табыннарының күрке татар халык ашлары, татарның татлы ризыклары була. Өстәл уртасында бәлеш, зур кәстрүлдә токмачлы аш. Татар халкы бәлешнең ниндиен генә пешерми. Дөгеле, җимешле бәлеш, гөбәдия, ит бәлеше һәм иң данлыклысы каз бәлеше. Казанда узган каз өмәсендә аны пешерергә өйрәнеп кайттык. Сезнең баулыда ничекләр әзерләнә каз бәлеше? Менә хәзер шуны күрсәтәм инде. Менә шулай эшләнгән. Үзенчәлекләре юктыр дип уйлыйм. Һәр якта да каз бәлеше, казының ите булса, менә канатлары, эчләре булса, шул тәмле бер бәлеш килеп чыга инде ул. Шуны менә эшләп күрсәтмәкче булабыз бүген, мастер-класс итеп. Соңрак Римма ханым бәлеш пешерүдә эш тәртибе хакында бәйнә сөйләде. Янәшәсенә әллә никадәр кыз хатыннар,
хужабикәләр җыелды. Сүз дә юк, Римма ханым Казымәсе фестивалендә 3нче урынны яулаган аш-су устасы бит. Бәлешнең төбен тишүдән куркасы юк, алай ул бик тиз пешә, сәгать ярымда әзер була ди. Янәшәдәге абзыйлар инде хәзердән үк бик тәмлегә охшады, сыйланасы килә дип шаяртты. Апалар исә бәлешнең бизәлеше белән аеруча да кызыксынды. Озын сүзнең кыскасы, һәркем кызыксындырган сорауына җавап таба алды. Без исә ары киттек, чираттагы остаханә каз тутыру буенча. Гадәттә бу эшне шундый олы яшьтәге апаларга, тәҗрибәле хуҗабикәләргә тапшыралар. Сез әле бик яшь. Әйе, нәкъ шулай. Чынлап та мондай остаханәләр без бит инде өйрәнгән олы кешеләрдән аларда тәҗрибә дә күбрәк дип уйлыйбыз. Менә бу юлы шундый яңалык дип әйтик. Мин үзем, минем җитәкчем Кадри Рәисовның миңа бүген иртә белән шундый сюрприз диек ясады. Син ясарсың, син өйрәтерсең диде. Минем үзем өчен дә чынлап та беренче тәҗрибә. Шуңа күрә бераз дулкынланам да. Тәшне бер ай салабыз инде. Алма белән дә тутырабыз, кара җимеш салабыз. Шулай ук барысын моны аджика майонезлар белән уып, духовкага җибәрәбез. Хәзер исә эш тәртибен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Казның эшен, тышын 2 кашык майонез, 2 кашык аджикадан торган массы белән әйбәтләп ышкыйбыз. Мәҗлескә, туймазарга булмаса, тәме сеңсенгә туш итендә кисеп җибәреп, ул урыннарга да сыласаң яхшы. Ахырда исә тутырабыз. Алма, кара җимеш моның өчен бер дигән. Тагын татар халкы бик яратып, җаен белеп ипи пешерә. Яшелүзән районы Олыкүлбәш авылында Әхмәдуллиннар гаиләсендә кунакта булдык. Гөлсинә ханым узын-узак еллар пешекче булып хезмәт куйган. Ул бүгенгәчә ипине өйдә сала. Ипи салу эше нидән башлана, эшне нидән башлыйсың? Иң беренче анны җылытып, анны илеп куярга кирәк. Кичтән кимендә 12 сәгать ипи камыры баш ясап куябыз да, кимендә 12 сәгать әчергә тиеш. Баш ясап куябыз, чүпрә белән, ун белән писүк салып шулай. Аннан ары икенче көн иртә белән тыргаштын. Басабыз. Без килгәндә Гөлсинә апаның камыры әзер иде инде. Ул гына да түгел. Бәлеше мичтә, алма пирогы өлгергән, плитәдә аш кайный иде. Татар хатын-кызларының уңганлыгын әнә шуннан бел. Ипи камыры айруча четерекле камыр, аның өчен ни? Безнең әйбәт булырга тиеш, свежий булырга тиеш, аннан соң җылы булырга тиеш. Менә әчегәндә дә җылы кирәк, баскачтагы җылы кирәк, кабартканда җылы кирәк. Юкка гына Гөлсинә апаның оста пешекче дигән даны тара алмаган икән. Кулларына күз ярми, күз тидермик. Ипи күпмедер табада килештә җылы урында кабаргач, Гөлсинә апа аны мичкә озатты. Аның кунакчыллыгына, ихласлыгына сокланып кайттым. Рахманир-рахим. Субханалла, машалла. Хәзер без аны табадан төшерәбез. Исләре дә исләре, авыздан сулар килерлек. Шушы ипидән айырмасын безне, ризыктан айырмасын, исән булыйк, сау булыйк, шатланып, куанып, муллыкта яшәргә насыйп итсен һәркайсыбызга да. Татарларга төрле юллар белән башка халык ризыклары да килеп кергән. Аларны безгә сәүдәгәрләр, сәяхәтчеләр алып кайткан. Мәсәлән, Бохара, Сәмәрканд якларыннан пулау пешерү гадәте килгән. Ул як халыклары исә үз чиратында дөге ашауны хинтлар һәм кытайлардан алганнардыр. Төркия һәм Кырым татарлары аша кахва эчү гадәте үзләштерелгән. Күп кенә яңа ризыклар яки кайбер ризыкларны башкача пешерү ысуллары якын тирә күрше халыклардан кергән. Бигрәк тә рус культурасының йогынтысы нык сизелә. Балык, яшелчә ашый башлау да шуның белән аңлатыла. Тик нинди генә яңалыклар булмасын, татарлар, мөселманнар бер кайчан да дуңгыз ите ашамаган һәм ашамый. Татарларга башка милләтләрдән ризыклар килеп кергән кебек, татар ризыкларын да чит халыклар бик үз иткән. 20нче гасыр башларында Мәскәү һәм Петербург кебек шәһәрләрдә Нижгар, Касым якларыннан килгән татар егетләре эшләгән. Алар үзләренең тыйнаклыгы һәм эшчәнлеге белән аерылып торганнар. Мөселман буларак исерткеч эчемлекләрне дә читләп узганнар. Бу сыйфатлар әлбәттә ресторан хуҗаларына хуш килгән. Һәм тора-бара татар официанты бер төрле брендка әйләнгән. 1910 елда Петербургта Данон Битан и Татары дигән ресторан ачыла.
Бу исем ресторанның акционерлары арасында татарларда булганга ишарәли. Тарихтан билгеле булганча, эшчән татар официантлары бераз акча туплагач, һәр чак үз эшләрен ачырга тырышканнар. Татарлар тоткан буфетлар бигрәк тә тимер юллар буенда күп булган. Мәсәлән, Мәскәү белән Петербург арасында. Кытай көнчыгыш тимер юлы төзелә башлагач, Русия Кытай шигендә дә шактый гына эшмәкәр татарлар күчеп утыра. Алар арасында да тимер юл буенда буфет тотучылар булган. Мондый фактлар татар милли характерының гүзәл сыйфатларын, эшчәнлеген һәм кыюлыгын раслый. Халкыбызның милли ашлары белән танышуны дәвам итәбез. Чиратта тәлкаш каләвә. Аны әзерләү серләрен безгә Арча районы Мөндеш авылы кызы Зөһрә Сәлахова шиште. Талкыш каләвәнең нигезе әлбә, гади генә тел белән әйткәндә, майлы, онлы, баллы бутка инде ул. Зөһрә, талкыш каләвә әзерләү эше нидән башлана? Эшне иң беренче чиратта нидән башлыйбыз, нишлибез? Без иң беренче чиратта пешерергә тиеш әлбә. Әлбә ул безнең майда кыздырылган он дип атала. Без инде аны әзерләп куйдык, әйме. Ул бик озак процесс, озак пешә. Һәм шушындый однородный бер төрле консистенция килеп чыгара тиеш. Ул безгә кирәк булачак, әйме. Ул безнең инде әзер, аны шулай салып куябыз. Хәзер икенче эш итеп без пешерәбез карамель. Карамель тора безнең судан, кайнаган су. Песок, шикәр. Тагын бал истибез. Ул бик сыйфатлы һәм граммлап үлчәнгән булырга тиеш. Инде талкыш каләвәнең тарихына килсәк, ничек башланып киткән икән бу десерт дигән татар халкының традицион ашы, кайда аның башлангычы? Кемдер инде конфет дип йөртә, әйме, кемдер инде хәлвә дип йөртә, төрле кеше төрлечә атый. Минем белүемчә, талкыш каләвә ул килеп чыккан элек бик күптәннән һәм ул бик күптән язылган татар халык ашлары китабында бар, аның рецепты. Бер бабай барган Турцияга һәм Турциядә бар талкышка ашаган пашмак. Ләкин инде без татарлар бик яратабыз май булганын, әйме, чтобы теге тамакны туйдыра торган булганын ашарга яратабыз бит инде. Төрекләр алар май кушмыйлар, он белән генә эшлиләр, онны кыздыралар. Бу бабай инде кайтканда кушып караган май. Һәм инде шушы менә әлбә килеп чыккан. Әлбә тоже татар халык ашлары булып бара ул, кстати. Аңа элегрәк шикәр кымык кушып, шәйдә эчкәннәр аның белән. Вот, һәм инде шушы ике консистенцияны кушкач, хәзер мискә күрсәтәм. Ул тартыла һәм менә шушы юка безнең чәчләр, кичкенә генә әйме, шундый воздушный нити появляется. Әлбә белән безнең тарткан вакытта карамель бер температурада булырга тиеш. Мин инде шуңа күрә әлбә алдан пешерелгән булганлыктан беразын әз генә җылытып алам. Карамель әзер булгач, аны тиешле температурага кадәр суытабыз. Шартлап сына торган халәткә килсә, димәк, чираттагы гамәлләргә күчсәк тә була. Чиратта безнең тарту. Монда кул кеше, әзме күпме тәҗрибә, сабырлык та кирәк. Һава белән туйынган һәм суынган сайын булачак талкыш каләвәбез агара бара. Менә шулай итәбез дә. Шушы кальцияны һәр яклатып, шушы әлбә белән кушабыз. Зөһрә эшли торды, талкыш каләвә җепселәргә аерыла барды. Бу эш бик төгәл барырга тиеш. Граммлап үлчәнеп, температураларны карап, барысын да тикшереп тору зарур. Һәм ниһаять, менә ул әзер җепселләр. Соңгы этап форма бирү. Нәтиҗәдә авызда эреп торучы, искиткеч тәмле, баллы тәлкыш каләвә килеп чыга. Ашларыгыз тәмле, табыннарыгыз мул булсын. Милли ризыклар, халык ашлары, милләтнең йөзен, культурасын билгеләүче күренеш. Ризыклар милли киемнәребез, милли биюләребез, җырларыбыз сыман безнең мәдәни байлыгыбыз ул, гырыф-гадәтләребезнең берилеше. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар халык ашлары, икмәк кадре, милли ризыкларның мәдәни үзенчәлегебезне саклаудагы өлеше һәм татар кызларының аш-суга осталыгы хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенҗе путмин. Куда мумелис, истямуки. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.